Айдар Садретдин улының рухына дога кылу нияте белән, изге теләк белән җыелыштык. Аллаһ Раббымыз Айдар кардәшебезнең рухын шат әйләп, авыр туфрагын җиңел кылса иде. Догачы балалары, догачы туганнары, газиз тормыш иптәше Фәридә ханым бар, балалары бар, иншә Аллаһ, хезмәттәшләре бар. Әлбәттә, аны яратып караучы тамашачысы, һәрбарчалары да Айдар әфәндене дога белән искә алып яшәрләр. Ул үзе булса әйтер иде, һәм ул шулай юата торган иде заманында. Сеңлем, сабыр булырга кирәк, сабыр бул. Әти-әниләрне соңгы юлга озатканда да, иптәшемне соңгы юлга озатканда да ул шулай, Сабыр бул. Мин бүген үзебезнең нәселгә, Хафизовлар нәселенә сабыр булыгыз дип әйтәсем килә. Айдар әфәнденең аласылары, бирәселәре, бурычлары юк идеме? Юк. Яхшы кеше идеме? Аллаһ Тәгалә рухын шат кылсын, барасы урыннарын җәннәт бакчаларында кылсын, иншаллаһ. Аллаһу әкбәр. Инна лилләһи вә инна иләйһи раҗигун. Әй Раббым, укылган җеназа гыйбадәтләребезне, укыган Коръән аятларын киң рәхмәтең белән кабул әйләп, Айдар Садретдин улының рухына Раббым дога булып, ризык булып барып ирешүен, әҗер-савап булып барып ирешүен насыйплардан кыл.